Барыгызны да район җитәкчебез Рамил Рашидович исеменнән, барлык җитәкчеләр корпусы исеменнән, безнең мөселманнарның изге ае ураза ае башлану белән чын күңелдән тәбрик итәм. Чыннан да менә әйтәләр бит инде, ураза, ураза ае солтаннарын, солтан ае дип шулай бит инде, иң изге, иң изге ай. Һәм инде менә һәрберебезгә дә менә Аллага шөкер, алдагы уразаларны үткәреп, бүгенге ураза көннәргә исән-сау килеп җитә алдык, барыбыз да сау-сәламәт. Инде бүгенге матур табыннарны әзерләгән иганәчеләребезгә, бигрәк тә менә Рашид абый, Рашид Максум улына бик зур рәхмәт. Һәм инде башка апаларга, менә матур табыннарны әзерләгән апаларга бик зур рәхмәт. Бүгенге өстәлләрне, мул табыннарны әзерләр алдыннан инде барыгыз да беләсез, без инде бу табыннар алдында янына үзебезнең егетләребезне искә алу өчен дә җыйналдык. Хәрби махсус операция барышында безнең менә өч егетебезне югалттык бит инде. Менә безнең берсе Алиев Илнур, Илнур, Илдар Илнур улын инде әтисе, әнисе бу монда Арбордан Рифат абыйның улы. Онытып җибәрдем. Шамил, Шамил улы менә Шамил улы Рифат абыйның улы Шамилне искә алырга җыйналдык. Һәм инде Фагыйль абыйның улы Рафилне искә алабыз. Аларның инде урыннары җәннәтнең түрендә булсын. Безгә риза вәкил булып ятсыннар. Әти-әниләре сау сәламәт булсын. Инде киләчәктә дә шулай матур итеп очрашыр безгә.